Хикәйә. Ана зары. Кемнең кайтышы авырта, шул турыда сөйли диләр. Минем ширем күңелдә. Ана өчен иң кадерле нәрсә бала. Балам начар булсын дигән аналар юктыр ул. Мин дә кызымны 15 яшькә кадәр өф-өф итеп үстердем. Бердән-бер балабыз, киләчәк көнгә өметебез, ышанычыбыз иде. Гаилә корганда икебезгә дә 24 яшь. Ирем шофер, мин укытучы идем. Көттүреп кенә туган кызыбыз күз күрке булып үсте. Ирем гаилә мохтаҗлык кичермәсен дип көне-төне эшләде. Мин дә эшемдә хөрмәтле укытучы, өйдә кадерле хатын идем. Балабызга бар яктан да үрнәк булырга тырыштык. Матди яктан да начар яшәмәдек. Фатир, машина, җәйге йортыбыз да бар. Кыскасы, тормышыбыз зарланырлык түгел иде. Кешедән ким булмадык, азып-тузып йөрмәдек. Кайда хата җибәргәнбездер, белмим. Сүзем кызым Алия турында. Тәрбияле, тыныч холыклы балага ни булгандыр, аңламыйм. Йокысыз төннәрдә кайгыга батып, кызыбызны көтеп утырганда бер-беребезгә һаман кайда ялгыштык дигән сорауны бирәбез. Мин җаным кыйналуга түзә алмыйча әтисе мине гаепли. Элегрәк минем кызым белән мондый хәлләр булыр дисәләр ышанмас идем. Инде барысы да күз алдында. Үтенүләр, сүгүләр, елап үтенүләр ярдәм итми. Гомер булмаганны әтисе аңа хәтта каеш белән сугуга кадәр барып җитте. Тик бик азга басыла кыз. Бүлмәсенә бикләнеп, музыка акыртып, тәүлек буе дәшми ята да, кабат үзенең без аңламаган, белмәгән тормышына әйләнеп кайта. Ничек кенә сөйләшеп карасак та, тырт-мырттан гайре берни ишетмибез. Тәртибе ялгыш юлга кереп баруы турында әйтә башласак, туйдырдыгыз, күрә алмыйм сезне, китегез юлымнан. Миңа урамда рәхәт, сезнең янда мин читлектәге кебек, сезнең тормышыгыз күңелне булгата, дип кычкырып, безне этеп-төртеп өйдән чыгып китә. Бу хәлләр 2 ел элек башланды. Һәр чак дәресен әзерли, түгәрәкләргә йөри, вакытында өйгә кайта торган кызыбызны әйтерсең алыштырып куйдылар. Иң элек Алиянең дәрес калдыргалавы билгеле булды. Үзем башка мәктәптә укытсам да, кызымның укуы тәртибеннән хәбәрдар идем. Иртән икебез бергә өйдән чыгабыз. Мин эшкә, бала мәктәпкә китә. Мин шулай дип уйлый идем. Тик Алия башта бер дәрестән, соңрак 2-3 дәрестән кача башлаган. Укытучылары аның үзеннән өлкәнрәк кызлар белән дуслашуы, дәрескә әзерләнми килүе яки бөтенләй килмәүе турында әйткәли башладылар. Күчеш чоры бит. Балага игътибар җитмидер дип, үзем укыткан мәктәпкә күчердем. Өйдә дә ныклап сөйләшергә тырыштык. Алиягә тәртибе турында да, укуның бүгенге көндә иң кирәкле нәрсә булуын да аңлатып карадык. Йомшак, юаш дип йөргән кызыбыз уйламаган җирдән әтисенә дә, миңа да кычкыра башлады. Йөрәтмәгез мине, туйдым мин сездән. Минем тәртипле буласым килми. Хәзер әрсезләр заманы. Сөйләгән сүзегез, алган киемегез, эшләгән эшегездән күңелем булганы, китегез күз алдымнан, дип истерикага бирелде. Үз мәктәбеннән күчергән өчен тавыш куптарып, бүлмәсендәге китап киштәләрен җимерде. Мәктәпкә киеп бара торган күлмәгенең җиңнәрен кисеп ыргытты. Аннары бүлмәсенең ишеген эчтән бикләп, тәрәзәдән чыгып качты. Әтисе тәрәзәгә рәшәткәләр куйгач, төрмәгә ябасыгыз гына калды инде. Барыбер тоткын хәлендә яшәтәсез, дип тавыш чыгарды. Әллә наркотиклар кулланамы икән дип тикшертеп тә карадык. Юк. Бәйләп тота алмыйсың. Көне буе кем белән аралашканын да белеп бетереп булмый. Бүген өйдә бикләп калдырсак, икенче көнне барыбер җаен табып чыгып кача. Үч итеп өйгә кайтмый йөри. Инде мәктәп артына чыгып, тәмәке көйрәтергә, форма урынына кыска итәк киеп йөрергә дә оялмый башлады. Мәктәпкә кыска итәк кимисең, дип итәкләрен юкка чыгардым.
Башка кызлардан алып кия башлады. Җитмәсә, күз кашын аллы-гөлле буяп, матур битен ямьсезли, дәрескә бизәнеп килә. Баламның кулдан ычкына баруын сизү күңелемне бер яраласа, әллә ничә ел эшләгән мәктәп коллективында кызымныкы белән бергә минем исемне дә төрләндерүләре өстәмә җәрәхәт иде. Бу турыда үзем дә, әтисе дә әйтеп тордык. Мин үземчә яшим. Тыкмагыз мине кысаларга, барыбер тыңламыйм. Бәйләнсәгез, приютка китәм, дип аяк тибеп каршы әйтә башлады кызыбыз. Психологларга, врачларга да йөртеп карадык. Бер чире юк. Сау сәламәт, үсмерлек, күчеш чоры. Холкы үзгәрә торган чак. Бераз аның хәленә керү, йомшаграк булу кирәк диделәр. Ничек йомшак буласың? 14 яшендә Алиябез инде үзеннән өлкәнрәк егетләр белән очраша башлады. Урамга чыгармасак, телефон, интернет аша шулар белән аралаша. Еш кына тәмәке исенә сыра, шәраб исләре кушылып кайта башлагач, ирем белән киңәшләштек тә, дусларыннан аерырга кирәк дип, әни янына авылга алып кайтып куйдык. Элегрәк әбисе белән уртак тел таба иде. Авылда начар дуслары онытылыр, укый башлар дип уйладык. Тик Алиябез авыл мәктәбендә бер атна да укымаган. Әбисен алдап чыгып китеп, күрше райондагы базарда әйбер сатучы кызлар белән танышып, шулар янында азып-тузып кунып яткан булып чыкты. Әтисе белән тиз генә җыенып, Ульяновск өлкәсендәге әни янына чыгып чаптык. Кызыбызны базар сатучылары куна торган пычрак вагончиктан таптык. Ирем юл буена. Каян аласың син ул дусларны? Ник дус кызларыңның барысы да эчә, тарта, ник егетләреңнең иң шпана хулиганнарын сайлыйсың? Ник кирәк сиңа бу пычраклык? Эчү тарту яхшыга илтми. Акылга кил, кызым, безне дә, үзеңне дә юкка чыгарасың бит, дип Алиянең зиһенен уятырга теләп ялварды. Гомеремдә беренче мәртәбә ничә ел гомер иткән иремнең чарасызлыктан аккан күз яшьләрен күреп җаным әрнеде. Алия исә бөтенләй чыгырдан чыкты. Укуын ташлады. Мин балама игътибар күбрәк булсын дип эшемнән дә киттем. Репетиторлык белән шөгыльләнеп, вакытымны өйдә күбрәк үткәрә башладым. Алияне иртән мәктәпкә кадәр озатам. Һәр даим контрольдә тотарга тырыштым. Дәресләрен тикшереп, укытучылардан сораштырып тордым. Тик кызыбызның түземе бер айга гына җитте. Ирем белән куанышып, киләчәктә яхшы булыр дип тынычлана гына башлаган идек, Алия бөтенләй югалды. Кибеткә чыккан җиреннән гаип булды. Милицияне, мәктәпне, бөтен танышларыбызны аякка бастырып эзләдек. Нәтиҗәсез. Телефоны җавап бирми, үзе чылтыратмый. 2 ай буе эшебез эш, ашыбыз аш булмады. Гаҗизлектән, ни эшләргә белмәгәнлектән яшисем килми башлаган чаклар булды. Инде кызымны исән килеш күрә алмам дигән көннәрдә ничек югалса, шулай кинәт кайтып керде Алия. Берни аңлатмыйча бүлмәсенә бикләнеп, атна буе елап ятты. Бергә йөрүче кызларыннан сорашып белдем. Алия үзеннән 4-5 яшькә олырак егет белән танышып, аның фатирында яшәп яткан икән. Мин кайгыдан тилерер хәлдә аны көткәндә, Алия күрше шәһәрдә ниндидер егеттә яшәгән. Мин тәрбияләгән бала шушымы? Исем, акылым китә. Әтисе белән кабат сүгеп, юмалап, үтенеп, мәктәпне тәмамлау турында сүз башладык. Алия: "Мин авырлы, мәктәпкә бүтән бармыйм. Әгәр баланың атасын эзләп йөри торган булсагыз, түбәдән сикерәм", дип безне телсез калдырды. Егете корсакка узганын белгәч, аны куып чыгарган имеш. Алия абортка баруны үзе таләп итте. Без каршы килмәдек. Бик иртә юлдан язса да, кызыбызның да киләчәге өметсез дип уйлыйсы килми бит.
Бәлки, шушы ялгыш адымы акылга китерер үзен дип ышанырга тырыштык. Алия үзе дә күпмедер вакытка уйчанланып, басынкыланып калды. 15 яше тулды. Инде басылырга вакыттыр дип дилбегәне катырак тотсак, уңга-сулга каерылмас дигән мизгелдә тагын шул ук хәл. Алиябез кабат корсаклы инде бүтән егеттән. Ничек кенә кыен, оят булса да, Алияне кабат абортка алып бардым. Кабат сөйләшү, кабат аңлату. Бу юлы инде балага узудан саклану турында. Чөнки Алия егетләре янына бикле ишекләрне, ябык тәрәзәләрне каерып ачып кача башлады. Барыбер тотып тора алмыйбыз. 9нчы сыйныфны тәмамламады, аттестаты да юк, укырга керергә дә теләми. Уенда гел күңел ачу, дуслар белән сыра эчү, төне буе кайдадыр йөргәнен дә белмибез. Тора-бара әтисе кул селтәде. Азгынлык дәвалап булмый торган чир икән. Минем өметем киселде, дип ерак сәфәрләргә йөри торган эшкә күчте. Өйдән читтә чакта җаным тынычрак. Кайтсам, бу кызыйның кыланмышларына үртәләм. Кайчак кыйнап атасым килә. Я түзә алмый сугармын да үтерермен. Үземнән үзем курка башладым, дип коточкыч кичерешләрен сөйләде ирем. Аны да аңлыйм, чөнки үзем дә шул ук хәлдә, тик ана буларак кызым өчен хәсрәтләнәм. Ник шул кадәр иртә олылар тормышы белән яшәргә ашкыналар икән балакайлар? Урамда тәмәке тартып, сыра эчеп баручы 12-13 яшьлек үсмерләрне күреп җан әрни. Алар олы күренергә, кәттә кыланырга телиләр, кыяфәтләре кызганудан башка хис тудырмый. 8-9нчы сыйныфтан ук җинси тормыш белән яши башлыйлар. Юньле рәтле, җитешеп бетмәгән килеш, үкенечле хаталар ясыйлар. Ата-анага күпме хәсрәт салалар. Мин кызым өчен горурланып, күкрәк киереп йөрер урында кайсы танышым очрап Алияне күрдек, исерек иде, Алия укымый, Алия начар егетләр белән аралаша дип әйтер дип, башымны иеп, үз-үземнән куркып йөрим. Эчү тартудан, җинси тормыш белән яшәүдән тыя алмадык. Инде кабат балага узмасын дип кызымның кесәсенә үз кулларым белән саклану чараларын тыгам. Көндә үз укучыларыма дөрес яшәү турында нутык сөйләсәм дә, өметем кимегәннән кими бара. Бу хәлләрдән чыгу юлында белмим.